Ә минем кулда бәрәкәт ачкычы. Бер дә арттырып та, киметеп тә әйтмим. Чып-чынлап ачкыч. Монсы исә өйегезне ача торган ачкыч булса. Ә бусы бәхетнең, күңел байлыгы һәм тауфикның ишекләрен ачып, тормышыгызны бәрәкәтле итүче ачкыч. Бәрәкәт ачкычы ислам дине турында татар телендә нәшер ителүче Русиядагы беренче күп төсле журнал. Менә монсы иң тәүге саны. Коръән һәм сөннәт буенча дәресләр, әдәп, әхлак, рухи тәрбия бирүче әсәрләр, шигырьләр, әңгәмәләр, сөннәт буенча дәвалану, хуҗа бикәләргә киңәшләр һәм дә башка кызыклы фәһемле язмалар барсын да журналыбызның битләрендә табарсыз. Бу ачкыч бәрәкәт ачкычы. Шундый матур, шундый рәхәт шома, әйсе, кәгазь исләре килеп тора инде. Шушы ләззәтлекне бер нәрсә дә алмаштыра алмас. Бернинди телефондагы язмалар да, берсе дә. Эчтәлегенең фәһеме үзе бер байлык. Кайда, ничек бу журналлы булырга соң? Почта аша илебезнең бөтен төбәкләрендә дә яздыртып була. Моның өчен почта бүлекләренә мөрәҗәгать итегез. Сайт аша онлайн яздыртып була, бәлки редакциягә шалтыратыгыз. Хакына килгәндә, 6 айга язылу әллә ни кыйбат түгел. Башкортстанда 519 сум, ә Татарстанда 502 сум. Сөенче, 5 декабрьдән 15 декабрьгә чакрым тагы да түбәнрәк хакка язылып була. Өлгөрегез. Журнал Уфа шәһәрендә бастырыла. Оештыручысы һәм редакторы Даян Мәзитов, даими материаллар белән тупландыручысы Ишмурат хәзрәт Хайбуллин һәм башка авторлар. Кардәшләр, бәрәкәт ачкычы журналына язылыгыз. Якыннарыгызны, туганнарыгызны яздыртыгыз. Кемгә дә гүзәл ислам дине турында җиткерәсегез килсә, шушы ачкычны кулларыгызга алыгыз. Йортларыгызга бәрәкәт булсын, йортларыгыз бәрәкәтле булсын.